Утлар кабынган камера эшли эфирда Нурлат телевидениесе. Соңгы 2 елда безнең телевизор караучыларыбыз тапшырулар башланганда уйнаучы әлеге көйне ишетә. Беренче сюжетларыбызда төшерелгән геройлар зур үсте улыгайды һәм тормыш тәҗрибәсе туплап өлгерде. Шулай да беренче интервьюларын яхшы хәтерлиләр. Бик дулкынланып биргән идем инде мин ул интервьюны. Ул вакытта әле мин яшьрәк идем димәк 20 елга яшьрәк булганмын. Ул вакытта әле эшлидем беренче мәктәптә. Шул вакытта интервью биргән идем. Ул булды чыгарылыш кичәсе вакытында. Районыбызда телевидение эшли башлады. Бик шатландык моңа. Районыбыз димәк заман сулышын тыеп алга бара дип бик горурландык, бик шатландык. Авыл хуҗалыгы нефтчеләр турында беренче Сабантуйдан репортаж, медицина хезмәткәрләре бәйрәмен яктырту һәм чыгарылыш кичәсе. Хәбәрчеләребезнең әлеге сюжетлары хәзер телевизион архивның алтын фонды. Бу безнең мәктәптә узган чыгарылыш кичәсе иде, тормыштагы иң күңелле, иң дулкынландыргыч көн. Мин сезнең алга табада үсүегезне, кешеләрнең сезгә ышаныч белдерүен телим. Бер чыгарылыш өстендә никадәр кеше эшли, киләчәктә дә кызыклы һәм иҗади эшегез булсын. Районның элеккеге башлыгы Фатих Сибагатуллинның җиңел кулы белән башлап җибәргән һәм Нурлатның хәзерге җитәкчелеге хуплаган инициатива менә инде 20 ел зәңгәр экраннарда хәбәрләр чыгарылышы, аналитик һәм музыкаль тапшырулар, вакыйгалар урыныннан репортажлар буларак чагылыш таба. Нурлат телевидениесе белән ачылган көннән таныш. Ачылган көннән таныш. Бик яратып каршы алдык. Шушы көннән бирле котлаулар китерәбез. Ул котлаулар матур итеп укыйлар. Bütün яңалыклар белән танышып барабыз, телевизор аша. Китеп алабыз. Һәр вакыт вакыйгалар үзәгендә булырга, төп һәм мөһим әйберләр турында кызыклы итеп тамашачыларга җиткерергә без алыштыргысыз җитәкчебезнең чын журналистика мәктәбен уздык. Без бер команда. Резда Әкрәмовна шулай кабатларга ярата. Конкурсларда катнашу һәм җиңү, масштаблы проектларга алыну, корпоратив чаралар уздыру, без бар нәрсәне дә бергә башкарабыз. Телевидение ул команда эше. Шуңа да безнең уңышта һәр кешенең, бездә эшләүче һәр кешенең дә үз өлеше бар. Шуңа да без моны бик яхшы аңлыйбыз һәм дә инде һәр вакытта да заман белән бер адымда атларга тырышабыз, bütün яңалыкларны күрсәтергә тырышабыз, оператив булырга тырышабыз, объектив булырга тырышабыз. Чөнки без район тарихын язабыз. Һәм менә 20 ел шулай инде. Операторлар, монтажерлар, корреспондентлар 20 еллык тарихында Нурлат телевидениесе күп кадрлар өчен старт мәйданчыгына әйләнде. Соңрак алар үз күнекмәләрен башкала һәм федераль каналларда чарлады. Чын күңелдән Нурлат телевидениесен үземнең беренче журналистика осталыгы мәктәбем дип саныйм. Нәкъ менә Нурлат телевидениесендә бу һөнәр минем өчен никадәр якын булуын аңладым. Кичкенә корылмадан 2 катлы зур бинага, район телекомпаниясыннан Татмедиа акционерлык җәмгыятенең филиалына кадәр. Шул еллар эчендә безнең коллектив компьютер монтажын үзләштерде. ТНТ каналы платформасыннан Татарстан 24 челтәр партнерына, эфир телетапшыруларына күчте, социаль челтәрләргә чыкты. Хезмәттәшләребез күп санлы семинарлар, укулар һәм стажировкалар узды. Кабинетларыбыз диварлары дипломнар, мактау кәгазьләре белән тулды. От всей души поздравляю коллектив. Нурлат телерадио компаниясе коллективын ихластан 20 еллыклары белән котлыйм. Сез зур юл үткәнсез, цифрлы телевидение заманында да алга барасыз һәм уңышларыгыз сезне аудитория яратып каравы турында сөйли. 350 тапкыр республика һәм 6 тапкыр халыкара конкурсларда җиңү беренче көннән алып канал коллективының заманча технологияләрне эшкә җигү нәтиҗәсе. Без ваших корреспондентов нет. Бүген без 20 еллык юбилеебыз уңайнан котлаулар кабул итәбез һәм 2 ел элек кебек үк бу истәлекле көндә Нурлатның баш кешесеннән тәбрикләүләр ишетәбез. Кадерле Нурлат телевидениесендә эшләүчеләр, чын күңелдән сезне тәбриклим юбилеегез белән. Сез бүген дә, алдагы көннәрдә дә Нурлат халкы өчен дөньяга тәрәз булып каласыз. Шулай булып калыгыз. Үрнәк булыгыз, сезгә саулык, сәламәтлек, уңышлар, гаилә тынычлыгы. 20 ел туганнан алып зур кеше булганга кадәр тормышның тулы бер чоры. Безнең Нурлат телевидениесе сезнең белән бергә үсте, үзгәрде, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз. Сезнең бәяләмә, рәхмәт сүзләрегез, хәтта тәнкыйтьләвегез безне кабат кулга микрофон һәм камера алырга этәрде. Шулай итеп бүген 6076 тапкыр эфирда сезнең Нурлат телевидениесе.